Xeyirli cümğa kişileri bulsun. Her kimge selametlik, көңілләребезгә тынычлык телибез һәм сезнең барыгызны да Саба дулкыннары телевидениесенең атна информацион программасының бүген 20 май чыгарылышын карарга чакырабыз. Студияда Гөлназ Гатауллина һәм бүген программада районга эшлекле визит белән Татарстан Республикасының тарифлар буенча дәүләт комитеты рәисе урынбасары Сергей Павлов килде. Төсләрдә милли хисләр. Мәркәзебез Казанда якташыбыз халык рәссамы Мөдәррис Минхаҗев күргәзмәсе эшли. Нәсел шәҗәрәсе республика фестивалендә Саба районыннан Ахунҗан бабай нәселе җиңү яулады. Хәзер барысы хакында да тулырак сөйләрбез. Бу атнада районга эшлекле визит белән Татарстан Республикасының тарифлар буенча дәүләт комитеты рәисе урынбасары Сергей Павлов килде. Аның сабалыларга багышланган эш көне хакимияттә кабул итүләрдән башланды. Сергей Павлов Татарстан Республикасының тарифлар буенча дәүләт комитеты рәисе урынбасары. План нигезендә комитет районнарга чыгып, халык белән очраша, тарифлар белән бәйле мәсьәләләрне хәл итү юнәлешләрен ачыклый. Сегодня Государственный комитет проводит в Сабинском районе выездной прием граждан. Это мероприятие, которое мы проводим системно в каждом муниципальном районе нашей республики. Оно носит достаточно комплексный характер. В рамках нашего визита мы не только общаемся с населением и с предприятиями, оказывающими жилищно-коммунальные услуги, но и посещаем объекты. Сегодня у нас запланирован ряд встреч, выезды на полигоны захоронения твердых коммунальных отходов, на котельные, насосные станции. Мы будем посещать объекты и смотреть качество их состояния и функционирования. Тарифлар һәр оешма эшчәнлегендә мөһим фактор. Аларны коммуналь түләүләр системасы ал шарты итеп кенә кабул итәргә ярамый. Бу мәсьәләдә сораулары булганнар Казан вәкиленә мөрәҗәгать итә алды. Саба, Яшин һәм Рамазан оешмалары баш бухгалтеры Гөлсу Закирова пассажирларны йөртүдәге тарифлар, шулай ук дәүләт ярдәмнәре буенча соравын җиткерде. Бүген Казаннан килгән вәкилгә Иптәш Павловка біз үзебезнең оешмаларны пассажирлар йөртү буенча туа торган сорауларны, тарифлар буенча бирдек сорауларны, ул безнең сорауларга 1 ай эчендә хәл ителер, җавап биребез дип әйтте. Саба коммуналь хуҗалыгы икътисадчысы Ленар Галямовтан канализация, су, җылылык өчен түләү тарифларының артуы турында сорау яңгырады. Мондый масса күләм бәя үзгәрүләр кабаттан җәй уртасында июль аенда көтелә. Бу республика күләм кабул ителгән программа, ул котылгысыз дигән җавап алынды. Тагы да бер киң колачлы программа, ул яңа йортларны газлаштыру мәсьәләләре белән бәйле. Ул узган елдан гамәлгә ашырылып килә. Бу майдан сораулары булучылар белән очрашу сатыш авылына билгеләнгән иде. Объектларда булу да планга кертелде. Үтеп баручы ел Татарстанда цифрлаштыру елы булып узып бара. Бу уңайдан Сергей Павлов Шәмәрдән лицейда булып укучылар белән очрашты. Аларның яңа технологияләрдән файдалану мөмкинлекләрен күзәтте. Сорауларына җавап бирде. Барлык агротехник чаралар таләбе үтәлгәндә генә мул уңыш алырга мөмкин. Иген үстерелүче кырларны извест белән эшкәртү шуңа төп адым. Республиканың Татагрохим ачык акционерлык җәмгыяте генераль директоры Наил Гобайдуллин кичә Сабаның сатыш карьера базасында үткән семинарда шулай дип белдерде. Аның эшендә җәмгыять белгечләре, районнардагы агрохим сервис җитәкчеләре катнашты. Туфракны сыйфатлы итеп ашлау югары уңыш алуга этәргеч. Шуңа күрә ел сайын язгы кыр эшләре чорында авыл хуҗалыгы белгечләре тарафыннан ачы җирләрне извест белән эшкәртү мәсьәләсе күтәрелә. Извест җирнең ачылыгын бетерү өчен 1960 елларда киң кулланыла башлаган. Хәзер дә ул үзенең мөһимлеген югалтмый. Быел республиканың 80 мең гектар җирендә бу эшне башкару планга кертелгән. Татагрохим башлыгы, аның урынбасарлары һәм республиканың барлык агрохим сервис җитәкчеләренең семинарга җыелуы да шуны күздә тота. Гомумән инде быелгы елга килгәндә без инде 80 меңнән дә ким эшләгәне юк. Хәтта даже республикабызның булган мөмкинчелекләре, менә карьерда булган мөмкинчелекләре без 30%-ка гына тәшкил итә. Чөнки мөмкинчелек республиканың зур. Минем инде һәр вакытта үземнән тәкъдим чыга, ашламаны күбрәк биргәнчә дә аны кальций, магнийны җиргә керткәндә бу мәсьәләдә без икмәкне күбрәк алабыз. Чөнки ачы җир ул үлгән җир, аннан бер нәрсә дә алып булмый. Чөнки даже менә грубый расчёттан гына алсак та, менә ученыйларга бирсәк, алар гомумән тагын да зуррак саннар чыгарырга мөмкин. Чөнки безнең республикада 8дән артык
тонн, 1000 тонна артык икмәк бу мәсьәләдә эшләп бетермәгәнгә алабыз. Чөнки бу 1,3 миллион артык җир тәшкил итә. Ачы җирләр гомумән республикага, чөнки 5 елдан соң безнең җирләр шулай тәшкил итә, алар үзләренең беренчелек урынына кире кайта. Менә шуның өчен һәр вакытта ашлама белән эшләгәндә, кальций, магний белән эшләмәсәк, без ниндидер результатлар ала алмыйбыз. Менә җитәкчеләр аңлаганнары моның белән бик каты эшли. Извест кертелгән җирдә культураларның тамыр системасы нык була, җәелеп китә. Үсемлекләр биеклеккә дә әйбәт үсә ди белгечләр. Җир ачы булганда минераль ашлама кертеп кенә мул уңышка ирешеп булмый дип тә ассызыклый алар. Республика буенча 23 извест эшкәртү карьеры эшли һәм Россиядә бу байлыкны иң күп табучы да. Хуҗалыкларга федераль бюджеттан да, Татарстан тарафыннан да бәясе кайтарыла. Узган елгы нәтиҗәләр буенча республика Россиядә беренчелеккә чыккан. Семинарда катнашучыларга Татаграхим җитәкчелеге извест кертү эшен башкару нечкәлекләре, документ проектлау эше турында сөйләде. Извест чыгару карьерларының җиһазланышы, документация тәртипләре турында Саба районы сатыш карьеры извест сибу техникалары үрнәгендә күрсәтте. Сатыш карьеры сезонга 30-35 мең тонна извест чыгара. Бүгенге көндә аны күрше-тирә районнардагы басуларга да сибәләр. Киләчәктә дә Татарстан кырларына извест кертүне арттыру максат итеп куела. 15 майда гаилә көне билгеләп үтелде. Районыбызның авыл җирлекләре, мәдәният йортлары, билем учаклары аның иң матур календар даты буларак бәйрәм иттеләр. Төрле чаралар оештырдылар. Бу уңайдан халыкның һәр катламы белән дә актив эшчәнлек алып баручы социаль яклау идарәсе ярдәмнәр алучы гаиләләрне үзләренә чакырып кунак итте. Хәбәргә күз салыйк. Халыкның имин тормышын кайгыртып, үз эшен оештырып алып баручы социаль яклау идарәсе гаиләләрне үзенә чакырып кунак итте. Сәбәбе календар дата гаилә көне уңае белән. Районыбызда төрле хәлле гаиләләр бар. Хөкүмәттән социаль ярдәмнәр алучылары 13-кә җыела. Аларда барысы 24 бала тәрбияләнә. Бүген алар иң матур киемнәрен киеп, күңелләре канатланып, әтиләре, әниләре, кемнәрдер инде әбиләре белән сабага диеп бәйрәмгә килгән. Бәйрәм табын белән ямлы. Биредә эшләүчеләр иң элек учакта пешкән тәмле ботка белән сыйладылар үзләрен. Яңа дуслар белән танышу, аралашу өстәл артында башланып китте. Балалар да, әти-әниләр дә бу кунакчылыкка бик рәхмәтләрен әйтеп, рәхәтләнеп, тамак ялгадылар. Социаль яклау идарәсе җитәкчесе Лилия Гайнетдинова гаилә көне белән бәйрәм котлауларын җиткерде. Районның ЗАГС идарәсе дә гаиләләрнең бәйрәм шатлыгын уртаклашып килгән иде. Бәйрәмнең икенче өлеше мастер-класслар белән дәвам итте. Оештыручылар малайларны, кызларны тәмле сыйлар әзерләргә өйрәтте. Кирәкле тәм-томнар, камырлар барысы да кул астында. Кызлар махсус табада шикләвек пешерде, малайлар сэндвич өчен ипи кыздырды. Туңдырмадан татлы коктейль ясалды. Бу эшләргә ярдәмгә әниләре дә, янәшәләрендә торды. Социаль яклау бүлеге чакыру буенча шушындый зур бәйрәмгә, шундый безне сөендергәннәр өчен шушындый бүлеккә бәйрәмгә чакырып, бик зур рәхмәтләребезне белдерәсе килә. Балалар күпме сөенеч бу буткалар ашаттылар, бутербродлар ясаттылар. Шундый рәхмәт аларга чакырулары өчен. Барысы бергәләшеп ясагач, ашлары уңды, үз көчен кергәч, ризык та тәмле диләр балалар. Алан елгадан Хатыйповлар гаиләсендә 6 бала тәрбияләнә. Аларның иң олысына 12, кечкенәсенә 2 яшь. Бүген бирегә әниләре белән килгәннәр. Мин да сэндвич ясам. Әни ипи кыздырдым. Аннарым янда кәбестә помидор, колбаса, 2 кıyar салдым, аннары майонез белән сыладым. Тәмле булдымы, ашадың?
Әйем. Үйде де шулай пішіресіз ме? Yok. Неше баласыз? 6. 6 бала. Менә әниге булышасыз ма? Әйе. Нәрселәр эшлисез әниге булышып? Посуду жуабыз. Üstlerini değiştiririz. Değiştiriyor'a buluşabız. Майсара апа оныкларының яңа дуслар белән күңел ачуларына бик шат. Авыл эчендә бер төрлегенә барган көннәре менә ничек яңалыкка байыган. Үзем өлкән яшьтә булсам да, балаларга ияреп йөрергә яратам ди ул. Бүген яшьләр арасында заманча табын кырырга өйрәнгән. Бүгенге бәйрәмгә без 6 һәм 13 яшьтәге оныкларым белән килдем. Баршасына да рәхмәт яусын. Нәрсә дип әйтим, бәйрәм бик күңелле, балаларның күңеле була бит инде әсендә. Һәм бездә бик рәхәтләнеп ял итәбез, чөнки ничек дип әйтим, без бер бөтен бит инде гаилә. Бик зур рәхмәт тырышкан кешеләргә, булдырган кешеләргә, кызлардан булай да разы инде без хәлләребезне белеп торалар, рәхмәт. Килеп торалар, карап торалар безгә инде ничек анда яшисез, ничек тә. Булай тигәр әйткәндә, biz bik matur yaşayız ailede de min üzüm din kişisi. Balalarıma da şuna iletirge tırışam. Allah'ın bilginine şükür. Bulay okuyturganları da bik eybet okuyup yata. Bir de zorman yok. Mektepte de bütün nesine katnaşalar. Ne olga tabayında olabilir Nişekti beytimliydi. Tağı da yakışırak mısın idi. Şul tilekte kalam. Гаилә көненең матур мизгеле бүләкләр кабул итеп алу булды. Арлен Спец Техстрой җәмгыяте җитәкчесе Артур Гафиятуллин, адвокат Альберт Евдокимовлар балаларга татлы күчтәнәчләр белән пакетлар тутырганнар. Ул аларның һәр кайсына тапшырылды. Райондашыбыз күп китаплар авторы Гөлсинә Галимуллина да иҗат җимешләрен укучы дусларына бүләк итте. Аның бүген балаларга башка күчтәнәчләре дә күп булды. Татарстан журналистларының Бәллүр каләм премиясе иясе буларак Гөлсинә апалары малайларны, кызларны каләм белән дуслыкка чакырды. Белемгә омтылырга, әти-әниләренә һәр эштә булышчы булып үсәргә чакырды. Социаль яклау идарәсе хезмәткәрләре шушы бәйрәмне оештырганда бу гаиләләргә тату яшәү серләренә төшендерүне максат итеп куя. Бу язылган канун. Бердәм тату гаиләдә генә бәхетле тормыш кичерергә, намуслы, мәрхәмәтле, эш сөючән балалар үстергә мөмкин. Гаиләнең матурлыгы да, ныклыгы да, җылысы да гаиләнең төзеклегеннән тора. Тулы булса, тулы булмаса да ул гаилә көненә бөтен кеше мохтаҗ. Шуңа күрә мин бу гаиләләрнең киләчәкләре матур булсын дип, балаларның киләчәкләре булсын дип, менә үзләре ашарга әзерләнергә өйрәнсеннәр дип, кичкенәдән үк белеп үссеннәр дип, именно шу гаилә көндә үзләре әз булса да гаилә җылысы тойсыннар дип чакырган бәйрәм булды. Шуңа оештырдык. Бик зур рәхмәт итәбез килгән кунакларга, спонсорларга, ярдәм итүче һәм менә үземнең коллегаларыма бик күтәреп алдылар минем идеямны һәм без моны башкарып чыктык дип уйладык, уйлыйбыз инде. Гаилә көне 2022 шушы балалар, аларның әти-әниләре күңелендә якты хатирәләре, матур истәлекләре белән күңелләрендә калыр. Фотоларда аларга бу хакта искәртеп торыр. Саба гимназиясы укучылары спорт өлкәсендә зур уңышлары белән сөендереп тора. Алар быел да бөтен Россия спорт уеннарында беренчелекне яулады. Аларны тантаналы шартларда каршы алдылар. Саба гимназиясының комета спорт командасы узган сишәмбедә Анападан зур җиңү белән кайтты. Иртәнге сәгать 7дә зур зәңгәр автобус гимназия каршына килеп туктады. Менә автобустан берәм-берәм укучылар төшә. Аларны мәгариф бүлеге җитәкчелеге, гимназия коллективы, әти-әниләр һәм укучылар каршыла. Гимназия каршындагы зур майдан гөр килеп тора. Бик зур горурлык хисләре, менә узган елда зур уңышларга ирешкәннәре, быел дагы Россиядә 57 команда арасында, мәктәп спорт командалары арасында безнең спорт командасы икенче урынны яулап кайтты. Без чын күңелдән сөенәбез, балалар өчен, әти-әниләр өчен сөенәбез, һәм чын күңелдән горурланабыз. Алар күп тапкырлар, төрләрдә җиңүләр яулап, безнең Татарстан, Саба районы һәм гимназия дигән исемне бөтен Россиягә яңгыраттылар. Без бик шат. Әйе, Саба укучыларының Россия субъектлары арасында икенче урынны алып, зур җиңү белән кайтулары барыбыз өчен дә зур шатлык. 21 көн буе 16 укучыдан торган һәм 2 педагог оештыручыдан торган комета мәктәп спорт командасы вәкилләре көн сайын спорт бәйгеләрендә катнаштылар.
Жеңіл атлетика, yüzу, футбол, волейбол, баскетбол, үстәл теннисы ярышлары белән бергә иҗади конкурслар, фото, видео конкурсларда да сынатмадылар Соба гимназиясы укучылары. Әмінә команда капитаны Ойназ Зәйниев берничә төрдә катнашып зур җиңүләр яулаган. Легкая атлетика, бадминтон һәм футбол. Тагын барасы киләмесең? Әйе, икенче елда тырышабыз тагын. Исән сау матур иттереп, менә шу зур юлларны, зур җиңүләр яулап, әйләнеп кайта алдык алар белән. Ничә көн булдыгыз? Без 23 апрель көнне киткән идек, 21 көн ул лагерь көне инде, Анап шәһәрендә, һәм инде 4 көн менә безнең юлга 2 көн барырга, 2 көн кайтырга. Поездда барып, поездда кайттык инде, Аллага шөкер. Менә 21 көн балалар лагерьда, шушы мәктәп спорт клублары арасында ярыштылар. Монда инде Россиянең 57 регионыннан җыелган иде командалар. Команда составында 8 кыз, 8 малай һәрбер командада. Монда инде безнең җиңел атлетика, yüzу, футбол, баскетбол, эшкәш, шулай ук өстәл теннисы, бадминтон уеннары, шулай ук творческий конкурслар, фото конкурс, видео конкурслар булды инде. Шушыларда катнашып, менә балаларыбыз матур гына результатлар күрсәтә алдылар. Һәм инде, Аллага шөкер, Россия күләмендә 2нче урынны яулап кайттык. Ерак юлларны үтеп, җиңү белән кайткан укучылар һәм укытучыларның куанышы әле озакка барыр. Ә мондый җиңүләргә киләчәктә дә юл ачык булсын иде. Соңыннан алар барсы да бергә истәлеккә фотога төштеләр. Атна информацион программасын дәвам итәбез. 1977 елдан башлап 18 май илебездә музейлар көне буларак билгеләп үтелә. Нинди генә музей булмасын, ул вакыт машинасы кебек үткәнгә алып кайта, тарихны тоярга мөмкинлек бирә. Музейга килгән һәр кеше үткән тарихны барлый, бүгенгене тирәнрәк аңлый һәм киләчәк турында уйлана. Соба районында 3 муниципаль музей бар. Соба туган якны өйрәнү, урман хуҗалыгы һәм Сатыш авылы мәдрәсә музее. Соба туган якны өйрәнү музеена сезне сәяхәткә чакырабыз. Соба гимназиясында 1985 елда оешкан музейдан 1993 елда Соба туган якны өйрәнү музее аерылып чыга. Ул вакытта 500ләп экспонат була. Бу эшләрне үз эшенең фанаты, туган ягыбыз тарихын бертекләп өйрәнүче Рәйсә Бәдретдин кызы Сиражиева башлап йөри. Соба үзәк китапханәсе бинасында урнашкан Соба туган якны өйрәнү музее белән хәзерге вакытта Венера Равил кызы Сәйетова җитәкчелек итә. Биредә 4000ләп экспонат саклана. Безнең инде еллар дәвамында бик күп музейда экспонатлар җыелды. Ул безнең бүгенге көндә 4000гә якын экспонат саклана безнең әлеге музейда. Һәм һәрбер менә экспонатлар бит алар һәрберсе төрле. Һәрберсен карасаң, ләкин анда үзәктә тарих безнең районыбызның үткәне чагыла аларда. Музей хезмәткәрләренең төп максаты әлеге экспонатларны саклау, туплау, килгән кунакларыбызның игътибарларын җәлеп итү генә түгел, ә менә шушы экспонатларда шагылган шул тарихыбызны искәртү һәм аны таныту төп эшләре, максатлары булып тора музей хезмәткәрләребезнең. Соба туган якны өйрәнү музеенда туган ягыбызның тарихы, рухи мирасы саклана. Төрле яшьтәге һәркем аны үзенчә кабул итә. Кече яшьтәге мәктәп балалары өчен Байлар Сабасы, Урта Саба авыллары территориясеннән табылган мамонт сөякләре, су асты дөньясы кызыклы. Урта яшьләрдәге укучы бала мәктәп программасы буенча бирелгән материалларны тагын да байыта. Өлкәннәр исә бала чакларына, яшьлекләренә кайта. Бик Ватан сугышы еллары анда катнашкан якташларыбыз музей залларында мәңгеләштерелгән. Суслонгер, Брест крепостеннән кайткан экспонатлар, фаҗигале Хатын авылы туфрагы, Өтернәш шәһәрлеге табылдыклары туган як тарихы белән кызыксынучыларны җәлеп итәрлек бай һәм эчтәлекле. Күренекле якташларыбыз, мәсәлән, сынчы Кадим Җәмитов, рәссам Тауил Хаҗи Әхмәтов иҗатлары да музейда урын алган. Татар көнкүреше залы да җанга ятышлы итеп җиһазландырылган. Килүчеләрне, материаллар белән танышырга теләүчеләрне җәлеп итү өчен шулай ук экспонатларны саклауның да махсус кагыйдә таләпләре бар. Солдат хатларын чынлап та алсак инде без бөтенләй гомумән кул белән тотырга ярамый. Алар бит инде тарала безнең кагаз бит инде ул элекеге кагаз 41 елда 45 елларда язылган шулай бит. Аларны сканер аша үткәрергә ярамый. 50 ел гомерен ала уланың.
Шуңа күрә солдат хатларының біз инде аларны ябык җирдә ничек ачык тотабыз, шулай тотырга тиеш. Бер ачып, бер ябып, эш пишмакка алай сакларга тиеш түгел без. Һәрбер әйбернең, һәрбер экспонатның менә үз җайы, үз көе, акчаларныкы да утта төшмәскә тиеш, аңа кояшта төшмәскә тиеш. Лампочка яктысы төшсә дә, ул менә дөрес булмый инде. Саба туган якны өйрәнү музееннан айырмалы буларак райондагы муниципаль Саба урман хуҗалыгы һәм Сатыш авылы мәдрәсә музейлары исемнәреннән үк күренгәнчә тематик музейлар һәм һәрберсе экспонатларга бик бай. Бу көннәрдә Саба туган якны өйрәнү музее өчен элекке Татфонбанк бинасында реставрация, реконструкция эшләре бара. Түбә алыштырылган, тышкы стеналар тышлана, эчке якта бүлмәләр бүлү эшләре бара. Монда күчкәч, тиешле таләпләргә туры китереп, җиһазлар һәм экспонатларны урнаштырырга мөмкин булачак. Киләсе музейлар көне якты экспонат табышларга бай музейда каршыларга язсын. Бу көннәрдә Казан ратушасында Татарстан рәссамнар берлеге рәисе урынбасары, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, республиканың халык рәссамы, педагог Мөдәррис Минхаҗевның 50 еллык иҗат эшчәнлегенә багышланган "Төсләрдә милли хисләр" исемле шәхси күргәзмәсе эшли. Безнең иҗат төркемендә башкалабызда эш сәфәрендә булып, якташыбызның шатлыгын уртаклашып кайтты. 50 еллык эшчәнлеккә 50 картина, ратушаның күргәзмәләр залына Мөдәррис Минхаҗевның төрле төсләр белән ясалган иҗат җимешләре дәшеп тора. Шәмәрдән бистәсендә туып үскән, хәзердә туган ягын җирсеп яшәүче рәссамны төсләр патшасы дип әйтеп була. Шәмәрдән дигәченнән әлбәттә минем кулына килеп баса Шәмәрдәннең вокзалы, ул агач вокзал иде. Аның иске ягы күпел кебек шундый тәрәзәләр теге ярым ай кебек. Һәм шушы Шәмәрдәннең вокзалыннан төрле якларга нур кебек урамна кирип китәләр. Һәм алар урман эчендә югалалар. Менә беренче Шәмәрдән урман эчендә. Беренче рәсемне ясарга туры килде. Иң башта менә яңгырдан соң җир юешләнә, йомшак кына булып шундый. Таяк белән ясаган ул да бу ромашка чәчәге иде, ромашка. Менә гади бит, түгәрәк, икренде түгәрәкләр. Шунда әти чыкты да, "Каралы ди, шулай ясап буламыни кумга да ди." Шулай итеп, беренче рәсем шушы ромашка чәчәге булды. Балачак елларында әтисе белән ат җигеп гел хезмәттә булган егетнең соңрак ясаган рәсемнәрендә ат сурәтләнүдә гаҗәп түгел. Бүгенге көндә Мөдәррис Минхаҗев меңләгән картина авторы. Соңгы елларда иҗатында татар орнаментлары өстенлек итә. Киндер тукымага монументаль 2-3 метрлы картиналар ясаучы бердән-бер рассам ул. Татар бишекләренә мин кичкенәдән гашык. Менә яшерен батырын түгел, бишектә яткан бала теге шибеннә кермәсен дип шилтәр ябалар бит әле бишеккә. Шул бишекнең шилтәрнең бишекләренә мин ничектер күзем белән карап ятканмын. Аны ачып әнием инде ризык биргән, шунда ук әниемнең шушы шиккән алъяпкычлары, аның нурлы йөзе әлбәттә мине инде матурлыкка омтылдырган. Аннан соң идәнгә чиптә фири башлагачыннан ишек төбендәге шитекләр күтәрелеп карасаң, тәрәзә кашагалары, өстәлдәге теге әнишеккән скатерлар дип әйткәндә, алар барсы да күңелдә, димәк, мине чорнап алган матур мөхит, бизәкләр. Күргәзмәгә авторның төрле жанрдагы иҗади эшләре куелган. Күпчелекне туган җир табигате, гади, әмма кадерле көн күреш әйберләре, милли ядкарлар тәшкил итә. Мөдәррис әфәнде менә татар халкының күңел көзгесен бирә алган рәссам. Менә без әйтәбез бит, татар халкы зыялы, акыллы, югары сыйфатны аңлата алаган милләт дибез. Менә ул үзенең эше аша, үзенең йөрәге аша, менә шуны дәлилләгән кеше. Менә аннан соң тагын шуны әйтмәкче булам, менә тагын ул Мөдәррис әфәнде гасырлардан гасырларга килгән милли хәзинәләребезне җиткерүче, буыннан буынга җиткерүче. Һәм аның эше безне, татар халкын, мәңгелеккә илтәчәк. Менә бу бик мөһим нәрсә. Рассам картинаны ясамый, ул аны иҗат итә. Иҗат эшендә тирән мәгънә бар. Шин татар хатын-кызы образын ачып салучы да ул. Тулы чиләкне җиргә куярга ярамый. Рассам бу нечкәлекләрне дә искә ала. Кабер ташларының җилкәлесе иратларга куелса, туры төшкәне хатын-кызга. Мондый картиналары коронавирус пандемиясе вакытында иҗат ителгән. Ул мастер пейзаж өлкәсендә дә
табигать күренеше, шәһәр күренеше, индустриаль пейзажлар бит инде барысы да портретта да, менә үзенең шушы җиткән сәнгатендә инде ул орнаментка әйләнеп кайтты, үзенең бала чагына ул иң нечкә, күңелле кеше сыйфатларына ия. Мәдәрис Минхажев өлкән хәзерге буын рассамнарына да үрнәк, туры юл күрсәтүче. Югары вазифасы аны һәр вакыт эшлекле сәфәрләргә, яңа очрашу, танышуларга дәшә. Менә безнең рассамнар бергә 300 рассам, һәрберсен беләм аларның ничек яшәгәннәрен һәм иҗатлары белән таныш. Шуннан да бу көндә мин горурланам безнең рассамнарыбыз белән. Чөнки без әле тарихта булмаган эшләр башкардык. Без менә Чистай каласына килеп, Рамазан айында 30 рәссам Россиянең төрле почмакларыннан безнең Татарстан Республикасы рәссам берлеге оештырган пленэр симпозиумда катнаштык. Без анда ураза тоттык. Кич белән ифтарга төшәйдек, рәссамнар төрле милләт вәкилләре түбәтәләр киеп. Һәм инде әлбәттә шунда аңладылар күп рәссамнар, каралы без белмәгәнбез икән, ислам диненең ничек итеп менә теге урыслар светский дигән менә аның диннең менә шундый кешелек халык өчен уңай булуыннан тасвирладылар. Күргәзмәнең исеме җисеменә туры килә. Төсләрдә дөрестән дә милли хисләр. Авторның рәсемнәрендә гади кешеләрне, табигать манзараларын күреп сокланасың. Күп гомере Лениногорск, Түбән-Кама шәһәрендә үткәнлектән бу якларны да шактый сурәтләгән. Тик туган ягы Шәмәрдәне аның йөрәге түрендә. Күршеләре белән аралашу, үткәннәрне искә алу аны яңа идеяларга рухландыра. Ул Безнең урамда кәндә оларның ничектер шулай аерылып тора дигән нәрсәсе сәләте булгандыр инде аның. Художниклар алар бит туганнан үзенчәлеклерәк булалар. Шуңар күрә теге малайлар гел уйнаганда әзрәк була итеп, шулай итеп. Ну без гел яклыйдыр инде аны. Шул хыялый нәрсә иткәндә. Шундан бер мәктәптә укыдык. Ул бит безнең мәктәптә балалар бик күп. Анда мин без укыганда да без укыганда 2 татар мәктәбе, 11 классы бетердек без. И бер урыс мәктәбе. Менә шуның хәле күп ничек инде балалы булганнар. Шуңар күрә мәдәрис ничектер шулай туры килгән инде, белмим инде. Безгә шулай якын иткәнме дигәндә шулай килеп, әнине рәсемлек башлады. Оннан соң ул килеп безнең өйнең артына анда без утын алып кайткан идек. Бактинагылар шулай нәрсә белән шул утын. Ул утын артына җигән нәрсә итеп, бакча башыннан. Шул рәсемне ул 1-2 көн ясаган менә шул нәрсәне. Ул рәсем теге экспозиция нәрсә дигән әлдә бар. Мин идә үземә ясап куйдым ул рәсемне бакча башыннан безнең йортлар. Шуны апайга күрсәткән Уфада, җылап җибәрде. Шулай үзе күргән кебек тәрбиде. Шулай итеп. Әтине ул рәсемен шулай килеп. Ничектер менә шулай безнең семьяга шулай якын итте ул. Әле күптән түгел генә якташыбыз Рафинат Сәләхов белән дә танышып, хәзер дусларча аралаша башлаганнар. Ярты ел эчендә без Мәдәрис әфәнде белән чын мәгънәсендә беренче тапкыр живьем дип әйтәбез инде, тере килеш бер-беребезне күрергә насыйп булды. Ни дигәндә мин аны телевизорлардан карап белә идем, һәм инде аның әсәрләре белән таныш идем, рәсемнәре белән, портретлары белән дигәндәй. Һәм менә телевидениегә безне ничектер чакырдылар, яңа гасыр телевидениесына. Шунда килгәч, бер мөлаим генә татар түбәтәе кигән бер әфәнде килеп басты да сүз кушты. Сез дә кемнәрсез? Ничек монда, кайсы нигә килдегез программага? Мин менә шунда килгән идем. Шулай дип сөйләшеп киттек. Без Мәдәрис әфәнде белән якташлар да булып чыкты. Ул да Саба районыннан булып чыкты. Матурлык гадилектә. Мәдәрис Минхажев милләтебезнең байлыгын, затлылыгын ачып бирүче рассам. Казан ратушасындагы әлеге шәхси күргәзмә 28 майга кадәр эшләячәк. Ә без алдагы көннәрдә рассам турында махсус тапшыру тәкъдим итәрбез.
Тарихта без эзлебез. Нәсел шәҗәрәсе республика фестивале җиңүчеләре билгеле. Беренче мәртәбәле урынны безнең Саба районыннан Ахунҗан бабай нәселе яулады. Алар бу атнада Галиәскәр Камал театры сәхнәсендә нәселләрен яклап лаеклы чыгыш ясадылар. 16 май көне Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында тарихта без эзлебез республика шәҗәрә фестивале үтте. 4нче ел рәттән оештырылучы бу киң колачлы бәйгедә Саба районы да катнашты. Олышыңар авылыннан Ахунҗан бабай нәселе Саба зонасында узган сайлап алу турында 7 район гаиләләре арасында лаеклы чыгыш ясап республика турына үткән иде. Аларга тагын бер кат мәгърур нәселләрен республика күләмендә яклау насип булды. Фестивальнең йомгаклау өлеше башланыр алдыннан Татарстан парламенты җитәкчесе Фәрит Мөхәммәтшин, Татарстан Республикасында кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил Сәрия Сабурская, Татарстан Республикасы архив эше буенча дәүләт комитеты җитәкчесе Гөлнара Габдрахманова, Дәүләт советы депутатлары, муниципаль районнар җитәкчеләре, министрлыклар, ведомстволар һәм иҗтимагый оешмалар вәкилләре белән берлектә театр фойесында оештырылган фестиваль финалчылары, стендлары, күргәзмәлекләре белән танышты. Үзләренең нәсел шәҗәрәләрен сәхнәдә 6 гаилә тәкъдим итте. Алар Казан шәһәреннән, Яңа Шишмә, Алабуга, Буа, Бөгелмә, Саба районнарыннан. Презентация чыгышлары арасында танылган җырчылар Салават Фәтхетдинов, Илмира Кәлимуллина һәм Сәидә Мөхәммәтҗановалар чыгыш ясады. Фестивальгә йомгак ясап, Дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин гаилә кыйммәтләре һәм гореф-гадәтләренең җәмгыять үсешендә мөһим роль уйнавын билгеләп үтте. Фестиваль шәҗәрә традицияләрен саклауга, гаилә элемтәләрен һәм буыннар бәйләнешен ныгытуга, нәсел тамырларына һәм туган як тарихына кызыксыну уятуга юнәлтелгән дип ассызыклады ул. Аның җиңүчеләрне әйткән мизгелләрен һәр катнашучы гаилә, залдагы һәр тамашачы дулкынланып көтте. Беренче урынны игълан иткәндә бар халык дәррәү күтәрелде. Бу көткән лаеклы җиңүчеләр иде шул. И первое место присуждается семье Ахунҗановой. Дәүләт советы рәисе кулыннан җиңүчеләр тарихта без эзлебез нәсел шәҗәрәсе фестивале дипломнарын һәм акчалата бүләкләрне кабул итеп алдылар. Фестивальнең популярлыгы елдан-ел арта баруы сөендерә. 4 ел эшләү дәверендә анда республиканың 43 районыннан 162 гаилә катнаша. Ә быел конкурста Татарстанның 36 районыннан һәм шәһәр округларыннан 36 гаилә чыгыш ясый. Бу нәселләрнең туган як ел язмасында үз эзләрен калдырган вәкилләре ихтирамга һәм хөрмәткә лаек. Одна информацион программасының бүгенге чыгарылышында сезгә җиткерәсе яңалыклар менә шулар иде. Алда файдалы мәгълүмат белән танышырсыз. Ә без Одна информацион программасын әзерләүчеләр сезнең белән саубуллашабыз. Ил көннәребез тыныч булып, һәрберебез сау-сәламәт, озын гомерле, бәхетле яшик. Йөзләребез һәр вакыт сөенеч һәм шатлыктан балкып торсын. Ялларыгызны күңелле һәм файдалы үткәрегез.